Читтәгенә басып торам. Ни керергә белмим, ни төтендәй таралырга. Юкка чыксам, син каласың, кирсәм, кирү була араларга. Бу ишекләр бер карасаң ачык, тик кирәлмәү читен әрнү. Бәрелүгә түзми, җаным көндә, шәлпәрәмә килә, бәллүр. Тик синеке генә ватылмасын. Читтән генә саклыйм, юл юк. Янәшәңдә йөрим. Зинһар бер елмайчы, ник күзләрең моңсу. Килер дип көтәсең. Тик мин бер төтен болыты шул, таралырга торам менә. Юкка чыксам, кала бушлык. Читтән генә карап торам, сакта торам, бар син алга. Әгәр бу бер тылсым икән, тик ярату җиңәр, аңла. Газапланма, мин үземә алам. Беребезгә тиеш яшәү көлсез. Җан җылыңны тоям әле. Шул яшәтә мине синсез.